Исәмсез, Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары үз эшен дәвам итә. Бүген мин Алмаз Ярмиев сезне атнаның мөһим вакыйгалары белән таныштырырмын. Киләсе минутларда төп темалар турында кыскача. Умартачы булу җиңел эш түгел. Умарта бит ул шундый нәрсә. Аңа бил эш кирәк. Рафис Шәңгәрәев кайчан һәм ничек үз тормышын балкытлары белән бәйләгән. Гырыф-гадәтләрне сакларга кирәк. Мы должны сохранять свои традиции, свою культуру, свои обычаи. Кукмарада Мари милләте яшьләренең беренче слеты узды. Җанга рәхәт шөгыль. Санаганда юк, бик күп алар. Нурзия Евдокимова озак еллар дәвамында үз участогын чәчәкләргә күмә. Ауга йөрү куркытмый. Первые 2 года, 3 года это вообще пустой приходило. Кукмара районында яшәүче ни өчен аучы булган? Урманнарны сакларга кирәк. Это мощная команда, которая идет вперед. Лубияндә 7нче мәртәбә мәктәп урманчылыклары слеты үтте. Сәламәтлек өчен файдалы шөгыль. Кукмара районында гомер итүче Рафис Шәңгәрәев инде 40 елга якын умартачылык белән шөгыльләнә. Бүген көндә аның 70тән артык умартасы бар. Рафис Шәңгәрәев та кунакта безнең төшерү төркемендә булды. Һөнәре буенча электрик, шул ук вакытта умартачы да. Рафис Шәңгәрәев инде 40 елга якын бал кортлары арасында кайнаша. Аның сүзләренчә, бу эшкә умартачы белән очраклы очрашу нәтиҗәсендә тотынган. Ничектер машиналар белән кызыксынып китеп шунда машина ясый башладым и бер бабай килде миңа. Машинасын карап бирде мине бабайның. Шу бабай мине ничектер шунда күнектер китте дә Ахмадулла абый исемле инде. Шуннан соң мин кереп киттем шул умарталыкка инде. Шуны белән җинәрә башлаган. Безгә башта 2 град семья биргән. Аннары без сатып алдык инде бер ягадан бер 5-6 семья сатып алдык та. Мондый катлаулы эшне башларга җирле администрация ярдәм иткән. Умарталыкны урнаштыру өчен җир бүлеп биргәннәр. Агрономнар шулай ук бал кортларына бал җыярга чәчәк булсын өчен фацелияны утыртырга булышканнар. Моннан тыш Рафис Шәңгәрәев үз участогы территориясендә донник һәм мордовник шараголовый үстергән. Бу шараголов дигәндә, моның бер шарында унар кортта куна менә 2 корт йөри менә. Не күрәсезме? Инде күбесе цивили ха бу шараголовникларында. Ну, әле менә бар арасында, который не цивили. Бүгенге көндә аның 70тән артык умартасы бар. Бу авыр һәм мәшәкатьле эш ди умартачы. Чөнки кай вакыт әле умарталыкта, әле чәчәкле басуда көн узын эшләргә туры килә икән. Монда эшнең бетәсе юк бер кашанда. Яздан башлана кыш көнендә киләбез. Шаңгылар тагып, шаналар үстереп, кыш көнендә килеп карап китәбез. Чөнки булмый бүтәнчә аны карарга кирәк кыш көнендә килеп. Бу җирлектә умарталык Рафис Шәңгәрәев гына түгел, тагын шундый 2 хуҗалык бар. Шуларның берсе аның абыйсыныкы. Ул да инде күп еллар дәвамында бу эш белән шөгыльләнә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Яшь лидерлар өчен тренинглар, милли бәйрәмнәр, туган телгә өйрәтү. Буларның барысы да Сенер авылында старт алган Татарстан яшьләренең беренче республика слетының 3 көнлек программасында өйрәнергә мөмкин иде. Слетта төрле районнардан 35 активист катнашты. Тулырак киләсе минутларда. Кукмарской земле огромное спасибо за то, что приняли вот этот фестиваль. Кукмара районында бүгенге көндә төрле милләт халыклары яши. Булар татарлар, руслар, чуашлар, утмуртлар һәм марилар. Аларның һәр кайсы үз телләрен һәм гореф-гадәтләрен сакларга тырыша. Шул максаттан Синер авылында мари яшьләренең беренче 3 көнлек республика слеты узды. У нас сегодня на слете представители разных городов. Бүген безнең слетта марилар тупланып яши торган төрле шәһәрләр һәм районнардан килгән вәкилләр катнаша. Чөнки марилар бөтен Татарстан буйлап чәчелгән. Слетның төп максаты яшьләрне укыту. Алар үз чиратларында туган якларына кайткач мари халкының гореф-гадәтләрен саклау эшен дәвам итәчәкләр. В них то зерно, которое сегодня есть. Аларда бүгенге көндә якты бер ут бар. Ул югалмасын, саклансын иде. Алар аны гомер буе саклап йөртсеннәр. Ә гаиләләрен булдыргач, балаларына үз халкының гореф-гадәтләрен өйрәтсеннәр. Ангелина Ирбулдина мондый чараларда беренчесен генә катнашмый. Биредә ул тәҗрибә туплыйм дия. Я по национальности Марика. Милләтем буенча мин мари, шуның белән яшим, моның белән горурланам. Безнең җирлектә беренче тапкыр мондый слет узачагын ишеткәч, катнашмыйча кала алмадым. Яшьләр проекты шулай ук балалар белән эшләүне дә үз эченә ала. Оештыручылар әйтүенчә, киләсе слетны ноябрьдә уздырырга планлаштыралар. Ул Мари Салават күпере балалар этномәдәни фестивале кысаларында узачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары.
Шәшәк үстерү аның мәхәббәте. Күкмарада яшәүче Нурзия Евдокимова белеме буенча педагог. Хәзер ул лаеклы ялда. Бүген көндә Нурзия ханым үзенең барлык вакытын яшелчә һәм җиләк-җимеш үстерүгә багышлый. Тулырак киләсе язмада. Менә яратам инде, яраткач үстерәбез инде. Петуния, астра, гөл чәчәкләр. Нурзия Евдокимованың бакчасындагы чәчәкләрнең матурлыгыннан һәм төрлелегеннән күзләр камаша. Аларны үстерүгә мәхәббәте аның бала чакта ук барлыкка килгән. Кечкенәдән инде дөресен генә әйткәндә. Ул заманнарда әле бер кызыл гәргин генә бар иде. Кызыл төстә без машина тәгәрмәсе эченә, шуны ишегалларына утырта торган, әни дә торганда бәләкәй чакта. Нурзия ел саен яңа үсентеләр сатып алырга һәм үстерергә тырыша. Шуның белән ул үзенең бакчасын тулыландыра һәм яңарта. Инде утыртыр җирем юк. Кызыгып алам, кая төртергә белмим. Юк җирем юк утыртырга. Алып куям инде тагын. Шүлмәкләрдә утыралар әле, аны аптырап, мин аны көскәне берәрсен алып куеп, тагын утыртырмын дим инде. Быелгы һава торышы күпләрнең уңышларына начар тәэсир итте. Нурзия Евдокимованың да югалтулары булган, ләкин алар зур түгел. Түбән температура минем бакчадагы яшелчәләргә начар йогынты ясамады ди ул. Бик әйбәт, даже артты быел әйтәмез, сатуга аптырагаш куйдым, нишәтергә белмеш. 100 банка гына тозладым инде кыярны. Мин томатный паста белән бик тәмле итеп тозлыйм. Помидорлар да бик күп тозладым. Боз толды. Мондый матурлыкны булдыру өчен күп көч таләп ителә. Чәчәкләр су ярата. Шул сәбәпле Нурзия ханым аларга көн саен су сибәргә тырыша. Ә аларны үстерү буенча киңәшләрне ул социаль шелтәрләрдән таба. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Ауга йөрү шире бабайдан йыкты. Илдар Евдокимов 40 еллык тәҗрибәле аучы. Кайчандыр бу аның өчен мавы гына булган. Ә хәзер ул һәр сезон саен ауга китә. Безнең төшү төркеме Илдар абый белән очрашып, аның ни өчен бу эш белән шөгыльләнергә карар кылганын белде. Илдар Евдокимов белеме буенча электрик. Белгечлеге буенча ул 30 елдан артык эшләгән. Төп эшеннән тыш аның башка шөгыльләре дә бар. Кто как может отдыхать, а я вот, как говорится, нашел отдых в охоте. Кем ничек булдырала шулай ял итә. Ә мин менә кем әйтмешли ауда балык тотуда ял таптым. Моңа мөгаен бабайның геннары тәэсир иткәндер. Ул аучы да балыкчы да иде. Бу ял, ягъни эштә җыелган начар энергияне шушы мавыгылар белән бетерергә мөмкин. Илдар Евдокимов бүгенге көндә дә бабасының коралын саклый һәм куллана. Ауга үзе генә йөрми, үзе белән этен ала. Ул аңа кош-кортлар тотарга ярдәм итә. Охота для чего? Не обязательно кого-то убить. Ауга бит кош-корт ату өчен генә йөрмиләр. Биредә табигать белән берләшеп иркен сулыш алырга була. Бәхет елмаюда төрлечә була. Бу 200% хезмәткә, ә калганы инде уңышка бәйле. Илдар инде күптән 40 елга якын аучылык белән шөгыльләнә. Тәҗрибә һәм белемне җитәрлек туплаган. Ә беренче ауда эләккән кышын ул хәзер дә хәтерли. Это у меня утка как раз на осеннюю охоту в августе. Бу үрдәк иде. 1985 елларда көзге ау вакытында булды бу. Кыскасы, без аучы белән бер үк вакытта аттык. Мин ләктердем дип бәхәсләштек. Без бу үрдәкне тапкач, анда 2 заряд булганын күрдек. Аның 5нче номер, минем 3нче номер иде. Без икебез дә бер юлы ләктергәнбез. Ул безнең үрдәк алып кайта инде. Ул үрдәк дигәндә инде йорт үрдәге түгел инде, кичкенә генә үрдәк инде ул име бер пешергәндә 4не пешерәсең инде 4не. Шуның түшләрен генә алабыз инде. Ә калган җир аның бөтенесе гром дигән этенә инде калган өлеше. Ә куянны без элек кыздыра торган идем. Хәзер инде йомшак җирләрен алабыз дагын. Шуңардан анан сыер иде, тауык иде, ишесен бер юлы пешереп, шул котлетлар ниләр фарш белән инде, фарш кулланам. Аудан тыш Илдар Евдокимов фотосурәтләр ясарга да ярата. Аның телефонында бик күп төрле матур кадрлар табарга була. Ә ауда йөрүдән туктарга теләми. Көчем һәм сәламәтлегем булганда моның белән шөгыльләнәчәкмен әле ди. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Янгынны сүндерергә һәм агач утыртырга. Лубян авылында мәктәп урманчылыкларының традицион слеты узды. Быел ул 7нче мәртәбә үтә. Кукмарага үз көчләрен сынап карарга башка районнардан һәм республикалардан балалар килде. Ярышлар быел ничек үтте һәм слет вакытында тагын ниләр тәкъдим ителгән иде. Бу хакта безнең сюжетта карагыз. Сегодня мы называем движение школьных лесничий Республики Татарстан. Это очень мощное динамичное движение. Мәктәп урманчылыкларының 7нче слеты быел традиция буенча Лубян авылында узды. Иң көчлеләр исеме өчен 31 команда көрәште. Ә форумга барлыгы 200дән артык кеше җыелды. Быел чара агач утыртудан башланды.
Катнашучылар өчен төрле биремнәр әзерләнгән иде. Ярышлар вакытында балалар янгынны ничек сүндерергә кирәклеген күрсәттеләр. Агачлар утырттылар, орлыклар буенча куакның һәм яфраклары буенча үсемлекнең түрен билгеләделәр. Здесь они воочию видят непосредственно те инструменты, Беренчедән, биредә алар турыдан-туры практикада кулланасы инструментлар белән эшлиләр. Белемнәрен билгеле бер эштә кулланырга өйрәнәләр. Тәҗрибә булсын өчен үз кулларың белән тотып эшләргә кирәк. Моны берни белән дә алмаштырып булмый. Мәктәп урманчылыклары слеты 3 көн дәвам итә. Ел саен анда күрше районнардан һәм республикалардан балалар катнаша. Аларның күбесе ярышлар вакытында алган белемнәренең тормышта кирәк булачагына ышана. Поход пойдешь, там у тебя все есть уже. Походка чыккач барлык белгәннәр, өйрәнгәннәр дә кирәк була. Тормышта һәрвакыт барысы да файдалы. Слет очень нужен будущим лесникам, потому Бу слет булачак урманчыларга бик кирәк, чөнки биредә балалар үзләренә эштә ярдәм итә торган билгеле бер белемнәр туплыйлар. Ярышлардан тыш күргәзмәдә мәктәп һәм көллият укучыларының эшләре дә тәкъдим ителде. Биредә кәрзин үрү, картиналар һәм хәтта кием коллекциясендә күрергә мөмкин иде. Коллекция одежды «Урман» была создана, сшита учащимися нашей школы. Урман кием коллекциясе технология укытучысы Гыйманова Ойгөл Нагыймулла кызы җитәкчелегендә безнең мәктәп укучылары тарафыннан булдырылды. Бу коллекциянең нигезенә урманчы гаиләсе алынган. Слет һәм мәктәп урманчылыклары чаралары кысаларында балалар экологик белем ала. Мондый проектларда катнашу урманнарны торгызу һәм саклау өчен яңа һәм уникаль чаралар булдырырга мөмкинлек бирә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.